Қалдықлар шығарылыш өз үшін башлап жіберді. Студияда Алина Хисматуллина, есенмісіз? Шилне ауыл жерлігінде енді 7 ел дауамында шөплік проблемасын хал ете алмайлар. Бұл нәрсе белән бәйле орынға Лесен Ханова шықты. Июль җиләк җимеш һәм яшелчә вакыты. Чаллы халкы җиләк җимешне кайда сата һәм каян сатып ала? Римма Солтанова белеште. Гаилә, тугрылык һәм мәхәббәт көне Чаллытова шәһәрдәшләргә бәйрәм кәефе бүләк итте. Битум қалдықлар үстінде яшибіз. Шундай зор белән Чаллытованың кайнар элемтә телефонына зур шилнәдән шалтыраттылар. Юрий Раздяканов әйтүенчә, проблема инде 7 ел хәл ителми. Шүплек тулысынча бетерелмәде дигән фикердә ул. Урынга Лесен Ханова чыкты. Юрий Раздяканов зур Шилне авылында яши. Аның йортынан ерак түгел яр башлана. Нәкъ шундай битум калдыкларыннан куркыныч шүплек башлана ди ул. Что создает угрозу для эпидемзаболевания жителей, загрязнение почвы, грунтовых вод, и которые употребляются населением через колодцы и скважины. И тем самым нарушаются наши конституционные права на чистую окружающую среду. Зур Шилнәдә битум калдыкларыннан шүплек 2012 елның июнендә үк барлыкка килгән. Без бу хакта сюжет төшергән идек. Авыл халкы әйтүенчә, чокырга 4 машина калдыклар китереп түккәннәр. Проблеманы хәл итү өчен халык еллар дәвамында төрле инстанцияларга мөрәҗәгать иткән. Мы обращались, начиная от оголоков города до генерального прокурора, и нам ответы дают формального характера, что свалка ликвидирована в полном объеме. Но фактически эта свалка в полном объеме не ликвидирована. Шилне авылы җирлеге башлыгы сүзләренә караганда, әлеге сорау белән җирлектә яшәүчеләр соңгы елларда аларга мөрәҗәгать итмәгән, ә инде экологлар бу мәсьәләгә күптән нокта куелды дип белдерә. Гаеплеләр җаваплыкка тартылды, шүплек тулысынча бетерелде. Бу хакта актлар бар диделәр безгә экология идарәсендә. Тик Юрий Раздяканов үз фикерендә, калдыклар кеше сәламәтлегенә зыян китереп, чокырда күмелгән килеш ята ди ул. Мы, жители, до конца будем бороться, чтобы эту свалку ликвидировали в полном объеме, до 1 килограмма. Юристлар әйтүенчә, мондай очракта гариза белән прокуратурага, район хакимиятенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу яңадан тикшерү өчен сәбәп булачак. Тиеш булмаган урында ясалган шүплекләр өчен закон каршында җавап тотасы. Юридик затларга штрафлар 100 меңнән 250 мең сумга кадәр, кеше сәламәтлегенә зыян китерү факты расланса, 2 елга кадәр иректән мәхрүм итүдә каралган. Лесен Ханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Шалда территориаль җирле үздарәләрнең республика конференциясе үтте. Анда Татарстанның төрле районнарыннан 300 вәкил катнашты. Мондый зур чараның нәкъ менә Чаллыда оештырылуы очраклы түгел. 5 ел дәвамында иҗтимагый оешмалар уңышлы эшләп килә. Алар хакимият белән халык арасында арадашы ролен башкара. Урыннардагы проблемаларны хәл итүдә җирле үздарәләрнең өлеше шактый. Гомумән Татарстанда әлеге оешмалар өчен ныгытуга зур игътибар бирелә. Активный бездә халык, бездә мероприятие үткәрәбез, без картларга, олыларга, без помогать итәбез, ярны помогать итәбез, бөтенесенә дә инвалид балаларга подаркалар бирәбез, без шулай бирәбез без. Халык белән субботниклар эштәргә, посредством председателебез бергә сөйләшеп, чистарту эшләрен эшләп, благоустройство дигәндә төзекләндерү эшләре эшлибез. Конкурсларда киләчәктә катнашып, грантлар үгәртеп, төзекләндерү эшләргә куяланабыз. Җиләк җимеш һәм яшелчә вакыты җитте. Базарларда кибет яннарында җир җиләге саталар. Бакчачылар хуш исле карлыган кура җиләге тәкъдим итәләр. Хәзер буларның барысында кибетләрдән дә алып була. Әмма яңа гына өзеп алган җиләкнең тәменә җитәме соң? Шалының җиләк җимеш базарын Римма Солтанова карап кайтты. Иртәнге сәгать 8 автозавод базары янында яшелчә җиләк җимеш сәүдәсе гөрли. Бакчачылар үзләре үстергән нигъмәтләрне тәкъдим итәләр. Авыллардан җир җиләк алып килгәннәр. Үзем җыйдым менә шушыны. Кичтән кайттык. Җиләк күпме соң быел? Җиләк күп. Җыйган кеше күп. Алалармы соң? Белмим бит әле. Менә кызым утырам әле. Олырлар, Алла бирсә, ризыкка язган кеше. Бер кыз Минзәлә районыннан 10 чиләк җиләк җыйган. Бер чиләкне 2 сәгать эчендә тутырам ди. 3нче тапкыр шулай алып килә һәм һәр юлны сатып бетерә икән. Җир җиләгенең 5 литры 750 сум тора. Менә матур гына шаган җиләк алдык әле. Бәясе җыйган кешегә уйлап торсаң кыйбат түгел. Элек-электән инде без менә җиләк урманга үзебез җыйдык, җыяйк, вареньялар кайнатайк. Кичкенә чакны менә шулай күтәреп кайтайк ашыйк.
Рәңген инде хәзер шул җиләккә. Ни хотя бы бер шиләк булса да бар, ни ясап куябыз. Урам базарларында хәзер кара һәм кызыл карлыган кура җиләге Викторияларга була. Хәтта Киров урманнарынан Черника кара җиләк тә бар. Менә кайда ул иң кирәкле витаминнар. Урманга бара алмаган кеше биредә мәтрүшкә дә таба. Sakın degende nervlarını tınçandırga işim. Olan böyle üyenler olan sulayacağım, karlan yaprakları yapıyorum, kura dilekleri, şiyenin ne diyorsun, koşam, işte temni. Оста бакчачыларның кешере, чөгендере, сарымсагы, башка яшелчәләрдә өлгергән кыяр да сатыла. Бәрәңге дә бар, шиләге 200 сум. Ә менә бакча помидоры әлегә күренми. Үстерүен үстерәбез, әмма сатуы кыенрак, ди бакчачылар. Кайчакта көннәр буе утыралар икән. Уңышны тапшыра торган урын булсын иде диялар элекеге загат конторалар кебек. Тагын бер гызерләре базар тирәсендә шүп савытлары җитми. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Легаль булмаган сәүдә нокталары ачыкланды. Хук сакчылары үткәргән рейд барышында машина төзелеше урамында 18:06 йорты янында һәм агросәнәгать паркы каршындагы юл йөрү өлешендә яшелчә җиләк җимеш сатучыларга карата беркетмә төзелгән. Сәүдәгәләрнең кулларында тиешле документлары булмаган, хукук бузган өчен штраф күләме 500 сумнан алып 2000 сумга кадәр. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык бәйрәме Чаллы ТВ белән бергә. Безнең телерадиокомпания инде 3нче ел рәттән шәһәрдәшләребез өчен матур бәйрәм оештыра. Чара Җиңү паркында узды. Кызыклы концерт программасы, мавыктыргыч бәйгеләр һәм бик күп бүләкләр. Бәйрәмнең матур мизгелләрен Ләйсән Ханова күреп кайтты. Ведущие программы «Будь здоров» и телерадиокомпания «Чаллы ТВ» рады приветствовать всех на нашем празднике. Безнең телерадиокомпания өчен гаилә көненә багышланган матур бәйрәм оештыру күркәм традициягә әйләнде. Күпләр чараны көтеп ала, ял итәргә дип гаиләләре белән килгәннәр иде. Без бу бәйрәмне оештырабыз 3 ел. Конкурслар кызыклы, бик күп призлар, шәһәрдәшләр, барыгыз да бәйрәм белән. Быстрый тест, отвечаем на вопрос. Можно ли заморозить сок? Улысыннан алып кичесенә кадәр бәйгеләрдә катнаша алды. Үзләрен төрле мастер-классларда сынап караучыларда шактый иде. Делаем птичек из сена, мы берем сено и их закрепляем нитками. Мне очень нравится. Сәхнә бер генә мизгелгә дә бушап тормады. Җырларны биюләр алыштырды. Тамашачылар да кушылып китте. Бүгенге бәйрәм безгә бик ошый. Гел шундый бәйрәмнәр үткәрегез. Чаллы ТВ, без сезне бик яратабыз. Рәхмәт сезгә, Чаллы ТВ! Клоуннар, әкият геройлары бәйрәм бизәге булды. Чарадан беркем дә бүләксез китмәде. Шулай ук һәркемгә Чаллы Холд компаниясе татлы күчтәнәч тә әзерләгән иде. Бәйрәм бик кызык, бик ошый. Безнең шәһәрдә шундый күңелле бәйрәмнәр үткәргән өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Bunday бәйрәмнәр безгә бик кирәк. Чаллы ТВ белән бергә үткәргән гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык бәйрәме күңелләрдә калырлык булды. Исенханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкәш соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезон белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. До 15 июля УЗИ бесплатно при обследовании уролога. Альфа-клиник. Восстановление потенции, устранение преждевременного семяизвержения, лечение простатита. 200 222.